Иҫ киткес урынды төйәк иткән лагыр. Ҡуйы урмандар, күҙ күреме етмәҫ яландар, ҡояшҡа сағылған тауҙар, тулы һыулы тыныс йылғалар, саф шишмәләр. Әйтерһең дә әкиәт донъяһы. Төбәктең халҡы ла ғорур. Юҡ барға сәбәләнмәй, тырышып эшләй, үткәндең һәм бөгөнгөһөнөң ҡәҙерен белә. Бында йәшәүселәрҙе рухи берлек, туған ергә тоғролоҡ, ғәм ҡайһы берләштерә. Бөгөн тормош тапшыуы Салауат районы Лагыр ауылында. Шул Лагыр сельсоветына 4 ауыл ҡарай: Шәрәк, Шибәркүл, Лагыр, Яҙғыйорт. Спорт, физкультура йүнәлешенә бик ҙур иғтибар итәбеҙ. Теләк булырға тейеш кешенең, теләк булып, эштәргә. Салауат районы Лагыр ауылы осында үҙенсәлекле һәйкәл ҡуйылған. Ҡыҙыл кирбестән төҙөлгән стеллалағы алтын хәрефтәр менән Лагыр 1712 йыл дигән яҙыу юлсыларҙы алыҫтан уҡ сәләмләп тора. Васҡын ауылын батша ғәскәрҙәре яндырғандан һуң, халыҡ ҡасып өткән, ауыл яндырылғансыға тиклем, аҙаҡта батша ғәскәрҙәре киткәс, пожар ишеү урынына халыҡ бармаған, ә менә шунда лагерь булып, батша ғәскәре лагерь булып торған урынға килеп урынлашҡан да, шуңа Лагыр тигән исем тороп ҡалған. Лагыр ауылында 97% башҡорттар йәшәй, ҡалған 3% икенсе милләттәр. Дусов тигән егетте китереп ҡуйҙылар, директор итеп. Ул халыҡты шул ҡәҙәре матур иттереп күтәрҙе, эшкә дәрт өҫтәне, шул тиклем. 2 мәртәбә республиканский семинар по животноводству, 3 мәртәбә республиканский семинар по полеводству. Мына шундай нәмәләр булды. Дусовтың әйтеүе буйынса, беҙҙең баҫыу ул неге ямалған, ҡорғандан ҡоролған материал һымаҡ ине. Анда бер төрлө сорт үҫтерәләр, мында бер төрлө сорт үҫтерәләр, ҡайһы әйбәтерәк, ҡайһыны файдалыраҡ була. Беҙҙең совхоз ныҡ алға киткәйне. Беҙҙең Лагыр ауылында 2 этажлы мәктәбеҙ бар. Береһе урта белемле мәктәп, икенсеһе коррекционный мәктәп. Урта белемле мәктәптә 103 бала уҡый, коррекционный мәктәптә 55 бала уҡый. Лагыр ауылына килеп, мәктәбен күрмәү яҙыҡ. Ундай үҙенсәлекле, зауыҡлы уҡыу йорттары Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәйҙә лә бик һирәк. Мәктәптең 3 музейы, рәсемдәр күргәҙмәһе, тауыш яҙҙырыу студияһы, хоккейсылар командаһы бар. Белем усағы республикабыҙҙың төрлө өлкәләренә бихисап билдәле шәхестәр тәрбиәләгән. Танымайһыңмы әллә? Мин ҡайттым бит. Ас тиҙерәк, был мин, Рәмил. Тәрбиә эшен алып барыу буйынса үҙенсәлекле мәктәп тип әйтер инем. Беҙ үҙебеҙҙең эшебеҙҙә уҡыу менән бер рәттән тәрбиә эшенә бик ҙур иғтибар бирәбеҙ һәм эшләйбеҙ. Бигерәк тә беҙҙең мәктәптә хәрби патриотик тәрбиә, спорт физкультура тәрбиәһе, художестволы тәрбиә бирү эшендә бик күп эштәр эшләйбеҙ һәм әлбиттә хеҙмәт тәрбиәһе. Беҙҙең мәктәптә бөгөнгө көндә 2 музей эшләй. Береһе Туған яҡта өйрәнеү музейы, икенсе музейыбыҙ беҙҙең Хәбир Ғәлимов музейы. Хәбир Ғәлимов ул Башҡортостан Республикаһының беренсе опера йырсыларының береһе. Лагыр урта мәктәбендә үҫеш нөктәһе үҙәге эшләй. Уҡыусылар халҡыбыҙ тарихын шәжәрәләр аша өйрәнә. Юғары синыф егеттәре ҡараһаҡал бәйгеһендә ҡатнаша. Уҡыусылар мәргән уҡсы түңәрәгендә ихлас шөғөлләнә. Беҙҙең мәктәптә саңғы спорты, милли көрәш, хоккей,
шайбалы хоккей, яйынан ук ату, волейбол, баскетбол, футбол һәм башка спорт төрләре үтешкән. Бигрәк тә безнең уңышларыбыз күп милли көрәш буенча. Бүген көндә дөнья чемпионы безнең укучыбыз Мөхәммәтянов Наил Җәмил улы. Уга быел аткаланган спорт мастеры исеме бирелде. Лагыр авылы балалары тормышта ышанычлы атлаһын өсөн белем һәм тәрбия эше заманса һәм йөкмәткәле итеп оештырылган. Буны уларның югары уңыштары раслай. Олы буын вәкилдәре нисек яшәй һуң? Авыл күрке булып, 65 ел бергә тату гомер кисергән Миңлегөл менән Рәхимйән Сабирьяновтарның ишеген шакыйбыз. Шул кис неге буена без алып киткәндә, уйнап чатыргайнык. Ул гармон уйнай тугайны, без уйнай торгайнык, пәйеп шунда әйләнеп. Шунда һидешкәп йөргәбездер инде. Агайым менә йеңгәм килеп алдылар да, кайттылар да, киттеләр дә, шаршауга яптылар да, койдылар. Укыганда мен Ярашодан саңгымла кайттым. Укыганда. Элек без машина фәлән булмады, училищеның бер машина була торган ул. Аллаһына бер мәртәбә Сүриягә запчастька йөри. Утындыла улар иштән аталар армиялар йөрүне, анда уже 2 малайыбыз бар ине. Хәүза улар, элек хәүза булманылар инде. Әйдән ташый тугайны. Кайтаһың дәркә булып, ярга көрт ярып төшәһең, кую яһың, шуны көntелеп ташыйһың. Улар фелек менән төшәләр. Шулай итеп ярыбыз текәбезнең. Ана мебугас колонка булгас әлегә рәхәт, яңа рәхәт. Бер işte yok idi. 33 yıl boyu qaynam менән яшәдем. Qaynam әйбәт булды. Балаларды карана. Мен эшкә китәм, ул карай тугайны. Был кулдар ура урган, кырыс атты буйһындырган. Улар эштә бәхет тапкан замана балалары. 5 еллыкта алдынгы булып, райондан хат ебәрделәр. 5 еллыкта һеҙҙең нәһегеҙ бар, көсөгөҙ кергән дип, райкомдан хат килеп шулай. Яхшы эштәнем булай, Аллаға шөкөр. Бүлемнең профессионаллыгына тырыштым. Аларны бүлем алыштырып битсәң, утыртып битә тугайым. Апсыгып, йөртеп, уратып, шулай иттем. Аллаға шөкөр. Балаларым бик тәртипле. Минең атайга бар ине. Ул заслуженный профессор, механизатор. Аның поступамны киттем. Улдарым менің тоже біз поступам, біз бітелі шақыр. Тату яшәһендәр, сабырды булһындар, сабырдык кәрәк. Шунда тугам, шунда үскәм. Атайым, инәйем шунда зияраттары монда biz. Шуның өчен яратабыз. Тыныс бездә халык акылды, бала сагала. Авыл ерендә етеш яшәү өсөн кояш менән бергә торып, караңгы төшкәнсе эшләргә кирәк. Шөкер, балаларыбыз һәр сак ярдәмлаша. Күмәкләгәндә генә тормыш алга бара. Табының етеш, һыйың, мул була дип елмая, туган авылның яме булган Сабирьяновтар. Авылыбызда 24 фермер теркәлгән. Улар булышалар юл төзүдә, мал үстерүдә, кортсылыкта. Авылым дип йөреп яталар, мөгаен менә үткәнде күргәнегездер. Абшыва ителмәгән бер генә өйдә юк. Һәр берендә менә матур иттереп, һау үткәрелгән, выгребной яма менән туалеттар куелган, байтак кешеләр душ бар. Менә шулай иттереп яшәргә ынтылып яталар инде. 255 ЛПХ бар. Улар заниматься итәләр һөт тартуда, ит тартуда һәм икенче булган эшләр менән. Авылда эш юк дигән фикер менән килешмәйдер лагырдар. Айдар атлы удаман төп хезмәтнән тыш яраткан шөгыленә лә вакыт таба. Капкаларды, тимердән эшләнгән матур бидәктәрне, көн күреш кәрәк ярактарның барыһында үз кулдары менән яһай. Булар пашиттан эштәлгәндәр. Пашиттан җыйрып вурдып, булар листенко дигән пластинкалар инде. Булар тоже сәскәләр, дигән металлический дигән эштәлгән
Бөгіліп кетеміз деймін. Бұны тоже, егелікке сәске ойлайындан. Бұны дейден, тастал олайын. Шордан көріп үстенім, тастал олайын бәрі бір. Икен сығылыр бері әгідіне лампаларға? Әйе, соғын. Баста еңінде дейді, көмір. Тұқандар өрәгінде, көмірден өтіп, Şan metalda eritirgenlerinde maturuna iti. Şunan ya işte buğur gerekinde maturuna iti. Kadir nime işleyip? Kadir hüngü ne olsun. Öyle. Neyse. Sonuçta Başkırtlardan diye bu halinde tabılgan bunda şuna qarab edip istege alıp gittim. Baş kiyimleri negen boğum neylerimi bu balalarda gehinin edip barahanlar dep to'xtalib darslarga bir hagilayin balalarga. Ayдар Газзаловка Тимир ене кагылха, көрәшчеләр нәтилән тигән даны сыккан Рустам Миндияров ялан батыры. Булдыклы егет кура тултырып мал асрай, басу карабы менән иген-игә, төпкел авылдарга юлдар һала, төзекләндерү эшләрен башкара. Авылдаштары өчен эш урындары булдыра. 92 ел оңынан алып, фермер хуҗалыгы оештырып эшләй башлаган, бүген көнгә кадәр эшләйм. Жер, төзеу, строительство, газификация менән дә булышты. Төрле эшләрдә эшләргә туры килде. Бүген дә эшләйбез. Атайын ярдәм итте, гомер буе бергә аның фермер хозяйствосында бергә эшләнем. Шуңа аның тәҗрибәсе менән миңа эшләүе бу хуҗалыкта еңел. Бүген көндә безнең 120 гектарлап yer бар. Шуның 60 гектарында иген сәсәбет, 60-ында күп ел сәселгән үләннәр бар. Бүтән менә башы спорттан башланып китте. Шул кешеләр менән дә сайтырга кирәк. Эштә организовать итүсендә еңел була. Шул. Ул бер-беренә ярдәм итәсе. Бер-беренә ярдәм итүсе, спорттан бер кемгә дә зыян килгәне юк. Без үзебез как самоучки башлап йөргән. Шуның яшь егетләрне, балаларны өйрәтә, менә бүген көндә кем тәртип итә. Бик көчле көрәшче егетләр булып, тренер булып киттеләр күптәре. 6-7 ел райондар буйлап йөреп, авылдар буйлап йөреп көрәшеп призлар алып йөри торгандык. Бездә йылкы малы бар. Йылкы малын үрсәтәбез. Ада данишем хайыр малына күсергә гранттарда катнашырга ният бар. Башкорт аттары аларның сыгамлылар алар. Шуңа шул паратта турып калдык. Совхоз таралгас, беренчеләрдән булып Миндияровтар крәстиян фермер хуҗалыгын оештырган. Бәхетен ситтән эзләмәгән. Үз yerендә тапкан. Дәүләт предприятиеләре, оешмалары өлгермәгән сакта без аларга ярдәм итәбез. Төпкөл авылдарда эшләрен башкарабыз. Без күп селек үзебезнең авылдаштарды ялып итәргә тырышабыз. Чөнки авылда ярдәм итәргә кирәк, бергә эшләргә кирәк. Шул кешеләргә техника канында үзебез ярдәм итәбез, улар бергә ярдәм итәләр. Авылда кайтып, авылда эш бик күп, эшләһәләр, авыл гөрләп торыр иде, кешеләр күбрәк булыр иде, балалар күбрәк булыр иде. Ошо авылда яшәү минеңсә, балга караганда күпкә еңелрәк. Куркып торырга кирәкме дип уйлыйм. Бүген көндә бөтен ярдәм бар. Эш юк дип әйтү дөрес түгел. Эш бөтен кайдалы бар. Теләк булырга тиеш кешенең, теләк булып эштәргә. Шуныһы күзгә ташлана. Лагырдар нинди генә дәвер вакыйга булмаһын, яшәүгә куаныс белән карап өйрәнгән. Язмышка, тормышка үзең хуҗа булгас, бәхеттең тимерсеһе лә үзең тигән фикердә улар.
Кыш көне футбол уйнаулар, скандинавский ходьбала йөриләр, күп кешеләр. Лагер авылы бүгенге көндә тик ятмый инде. Һәрбер мероприятиеләрдә шулай катнашалар. Yurtta kırpmaya kişi kalmagandır avulda. Birincisinden. İkincisinden. Tüngü освещение, uramdardı yaktırtı. Mene tegen ittirip işley. Yollarda motor ittirip qarap duralar. Nilerde elike hemak mana kurşu uramda 150 buksavaytı otura turgaydı. Hadirlik koy maşına bilen rahatlanıp yürüyor. Бар біздің ФАП, Сбербанк, почта, мәсет бар, СДК, сельский дом культура бар. Барыла мотор етіп ішлейлер бүгінгі күнде. Мотор гына эшләр тапшырып киләбез. Балалар белән общаться итәргә тырышабыз күбесенчә. Уларга менә үзебезнең кумарткаларны күрһәтеп, элек ничек яшәгәннәрне аңлатып инде беседалар үткәреп. Балык тотарга төштек күмәкләп, балыклар тоттык, футбол уйнадык күмәкләп, кышкы уеннар оештырырга тырабыз, шахмат уеннары, олылар һәм кесе буыннар белән бергә. Айга ул берләштерә халыкты, татулаштыра. Мен горурланып әйтәм килә, элекке конкурсларда ошо бәйгелә катнашкан Яңа Сүрәкәй авыл халкын, Сыбаркүл ошо Лагыр авыл биләмәһендәге, Күсәпәй үзебезнең Мәсле авыл биләмәһенең халыктарында менә ошо авылларга карап та мин шуны әйтеп китәм килә. Бәйге үтеп китһә лә, улар үзләренең татулыгын, бердәмлеген, конкурслар, спорт саралары, мәдәни саралар аша дәвам итәләр һәм иң төп максат яшь гаиләләр менән профилактик мәшә утырыш һөйләшүләр, апайдарыбызның, өләсәйләребезнең һөйләшүләре аерым бына был зур әһәмияткә ия. Һәм иң мөһиме тагыла берәүгә тукталып китәм килә, һәрбер Салават районының авылы үзенең йолалары менән бай. Бына Лагыр авылында үзенең йолалары бар. Үзенең ниндәйдер теге икенче авылдарға хас булмаган традициялар менән ысынапта бүгенге көндә яшәп киләләр һәм өлгө булып торалар. Ошо татулык, ошо бердәмлек, рух бүгенге көндә Лагыр авыл биләмәһендә яшәүсе, шул Лагыр халкына яшәүсе зур уңыштарга, казаныштарга бәян итә дип мин уйлыйм. Салават районының Лагыр авылы халкы милли рухты, мәдәниятебезне үстерүгә, борынгы кәсептәрне тергедүгә бик күп көч сала. Авылда һугыш елларында ук оештырылган Мирас халык фольклор ансамбле бүген дә эшен дәвам итә һәм бөтә сараларның уртаһында кайный. Эшләп башлауы һугыштан һуңга ул булган, ләкин исем кушуу безнең бына ошо 2000 елдан берле булды инде. Biz улай төрлесе итеп исемдәр кушып каранык, бер ничек тә туры килмәгән һәмәк. Шуннан һуң музыка итәксебез Зәнфира Бәрвәз кызы, әйдәгез мирас булһын. Дигәйне ысын барлыкта бына шулай мирас, наследие тимәк, яшьтәргә безнең үзебездән кала торган бер өлгөле кумарткы булырга тиеш дип уйланык инде. Һәм бына ошо мирас безнең 20 елдан ашу эшләп килә. 2006 елда район исеменә алгайнык, нигә халык исемен яулагайнык. 2009да бездә инде үзебезнең авыл өчен якланык. Халкы безнең төп башкорт авылы талантларга, һәләтләргә бай, шәхестәргә бай төбәк, йыр биюгә маһир осталар, безнең курайсылар, биючеләр, данлыклы безнең авылдан сыккан менә курайсы егетләребез дә бик күп.
Гөрләп тора, Аллаға шөкер, эшләйбез. Без әле бик матур итеп Корама байрамы үткәреп бердик, район клублары йыелышып, бик матур итеп мастер-класслар үткәреп, бана ошондай корамаларды эшләп, ана корамаларыбыз ана тегендә өелеп тора. Шуларды эшләйбез. Шон ыгырмаудар нигә Сителдән килгән кешеләргә без мастер-класс күрһәттек, ыгырмаудар эшләп, улар бәхет ебе дип атанык бит инде. Улар шул тиклем кызыксынып, атып алып, безнең ыгырмауларны алып та кайтып киттеләр. Без Сөмбелә байрамдарын бик матур итеп узгарабыз. Ел һайында көзгө уңыш байрамы, кул осталарынан төрле осталарның күргәзмәләрен оештырып, көзгө моллыкты күрһәтеп, зур итеп менә шундай матур байрам, Сөмбелә байрамын узгарабыз. Репертуарды һайлап куябыз да, үзебезгә ниндәй нигә кирәк, шундый ниндәй темага бүгенге көндә төзибез сценарийды, шуга карата риләрдә йырларны һайлайлар. Барыгында менә шул йырларны һайлап эшләйбез инде. Сценарийдар төзибез, һаван туйларда катнашабыз. Безнең ансамбль һәр вакыт менә Салават йыйынында Балташтан башлап бөтә калаларда Салават йыйынында без менә шу катнашып йөргән кешеләрбез. Әзрәк кенә басалкырактыр. Талантларын күрһәтергә, атлыгып, менә кайы вакыт басылып та калгандар бар. Без шу хәттем талантлы халык, шуларны әүлемләштереп, күрһәтһендәр ине, менә шундый мәдәни сараларда актив катнашсындар ине дигән теләктәбез. Халык гомумән алганда бик тәртипле, бердәм, дәррәү, һәр вакыт бер-беренә ярдәм итәргә әзер генә торалар. Һинеке минеке дигән әйбер юк. Без бергә күмәкләшеп, бөтен байрамнарны, йолаларны тергезеп үткәрәбез, оештырабыз. Иман йорты, авыл кыты. Тырнаклы ыруына караган лагырды ямьләп ултырган мәсҗид, төбәккә килүсе һәр кемгә иманлы сәлам күндерә. Һәр атнаның йома көндәрендә йома намазларын үткәрәбез. Кешеләр мөмкинлекләре булган кешеләр килергә тырышалар. Булай мәсҗидебез буш тормай. Мәсҗидебездә ислам дине буенча кушылган йолаларның барыгында үткәрергә тырышабыз. Бала туган вакытта балага исем кушу йолаһын үткәрәбез. Яшьләр бергә булган вакытта, бергә булып тормыш корган вакытта никах укыйбыз. Никах укыйбыз, мәсҗидебезнең эсе тулы була, ике яктан да тугандары килә. Үлән үскән yerендә үсә диләр. Лагырдарга өлге эзләп, алыфтарга юлланаһы түгел. Авылдан билдәле опера, эстрада йырчылары сыккан. Төбәктең мәртәбәһен арттырусы, нефтьчеләре, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре, укытучылары, табиблары, галимдары, юристлары, дөнья чемпионнары бар. Улар әллә күпме бәйгеләрдә, конкурсларда иңеп, яшәү өлгеһе менән авылдың мәртәбәһен дәвам итүчеләр икәнлеген исбатлана. Бәрәкәтле Лагыр авылы киләсәктә лә яңа таланттар асыр. Күңел кушкан эште яратып башкарып, туган ерен, авылдаштарын, ватанын һөендергән ардаклы шәхестәрен илебезгә бүләк итер әле. Данлы яшь гаиләләр бар бездә. Улар бүгенге көндә авылдан сыгып китмәделәр, авылда тырышып, өй халып, мал үстереп, шайтып тырышып яшәп яталар. Кайда гына барсаң да үзеңдән якты эз калырга тиеш. Яхшы хатирәләр калырга тиеш. Чөнки кеше килелә китә. Оның булган фигылы, кылган кылыктары кешенең хәтерендә, кешеләрнең хәтерендә кала. Яхшы яктан бул, насар яктан. Мин үземсә шулай яшәйм. Кешеләр яхшы хәтирәләр калган. Халыкты дәртләндерәбез, бөтен шуларны соцсетьгә халып, яшь сетьяктагы безнең киткән агайлар, апайлар, балалар шул соцсетьнән карап безне кинәнешеп, әле кире без Лагырга яшәргә кайта алмадык дип, бүген шундый тәкъдимдәр булды безгә.